Ошо көндәрдә Сибайда Россия Федерацияның 7-нче сакырылыш Дәүләт Думаһы депутаты, Бердәм Россия фракцияһы гражданлык җәмгыятен үстерү, иҗтимагый һәм дини берекмәләр мәсьәләләре буенча комитет әгъзасы Рәмзил Ишхарин булды. Эш сәфәре барышында ул кала активы белән очрашты. Очрашуда билгеләнүенчә, Бердәм Россия фиркаһының 7 эш һөҗүмтәләре бар. Илдә 40лап проект тормышка ашырыла. Мәсәлән, реаль эшләр проекты секторында 900лап проблема хәл ителгән. Безнең калага килгәндә айрылса уңайлы кала проекты аерылып тора. Уның ярдәмендә Сибайда 5 күп катлы йортлар арасындагы майдандар, 3 җәмәгать урыннары төзекләндерелгән. Таулы касабасында яктылык системаһы тәртипкә килтерелгән, аркаямда тротуар төзелгән. Ремонту дорог у нас в этом году выделялось 56 миллионов рублей, хотя изначально планировалось 18 миллионов выделить, но благодаря работе нашей команды, благодаря именно стараниям нашего главы Альтамовича, который в данный момент пока не работает, но увеличили эту сумму до 56 миллионов рублей. Безнең бурыс әүдем халыктың көсөн 7 проблемаларны хәл итүгә юнәлтү тинүнең сыгышына Дәүләт Думаһы депутаты Рәмзил Ишхарин. Халык караучысы буларак ул көнүзәк темаларның бере алдагы елларга бюджет турында закон проектына кагылып үтте. Рәмзил Ишхарин әйтүенчә, буласак бюджет проектына ыңгай кырлама бирергә була. Ул шулай ук Дума эшмәкәрлеге көнүзәк закон проектлары турында һөйләп үтте. Яңлыктарга килгәндә, ул әлбәттә безнең 17-нче, 19-нчы, 20-нче елларга бюджетты кабул итү һораулары белүебезчә бит инде бюджет беренче укылышты үтте һәм әлеге көндә без менә икенче укылышка үзебезнең тәкъдимнәребезне кертәсәкбез. Партия яңлыктарына килгәндә, ул безнең 22-23 декабрьдә үтәсәк партияның Бөтенрәсәй съезды һәм был съездда бик күп кенә яңа тәкъдимнәр үтер дип уйлыйм, чөнки әлеге көндә Бөтенрәсәй кимәлендә җитәкчеләр, безнең партияның җитәкчеләре күп кенә алмашынды һәм әлбәттә яшь җитәкчеләр килгән. Минем уемса, был съездда яңа тәкъдимнәр, яңа планнар сыгарылар дип. Очрашу соңында яңа фирка әгъзаларына билетлар тапшырылды. Айгөл Хәмитова, Руслан Кравцов, яңалыктар хезмәте. Сибай калаһының Туган якты өйрәнү китапханаһында Бөек Башкортстан, Башкортхан, Урал һәм Волга буе халыклары тарихына яңа караш китаптары авторы Яткар Бәширов менән очрашу булды. Бер үк вакытта рәссам, инженер-конструктор һәм Туган якты өйрәнүче дә булган Яткар Әхәт улы озак еллар Татарстанда яшәй. Уның башкорт халкының тарихы менән кызыксынуы үзенең һәм туган авылының шәҗәрәһен өйрәнүдән башлана. Яткар Бәширов һөнәре буенча инженер-механик, Силәбе политехник институтын тамамлай. Оештыручылар әйтеп үтте бит инде. Һез техник инженер, социология фәннәре кандидаты, тарихка алыс кеше һәм тоелагыз бит инде, ләкин һез тарихты, гадиллекте яраткан кешеләрнең берәһеләр дип уйлыйбыз. Ундай кешеләр күп түгел, ләкин тарихты белмәүчеләр күп. Һәм һез ошо китаптарыгыз менән әлбәттә гыйльми яктан һез тәнкыйтьләнә инде Фуат Мырзагали улы. Ул дөрес тәнкыйтьләнә дип уйлыйм. Яшарак студентлар менән, яшьләр менән очрашуларга йөрегез. Калаларда гына түгел, авылларга ла бәлки барып сыгарга кирәктер. Чөнки унда ла мәдәнияткә, яңа китаптарга һауган халык яшәй. Яткар Бәшировтың китаптары Волга, Урал һәм Көнбайыш Сибир халыкларының урта буаттагы этник тарихын өр-яңа күзлектән өйрәнүче монография булып тора дип билдәләй тарихчылар. Автор үзенең хезмәтләрендә бердәм иске төрки теленең башкорт капсак диалектында һөйләшүче халкы яшәгән Бөек Башкортстанның булуын дәлилләй. Очрашуда катнашучылар танышуга сыгарылган китаптар турында фикер алышты, авторга үзләрен кызыксындырган һорауларын бирде. Очрашуда Яткар Әхәт улының катыны, шагыйрә, җәмәгать эшмәкәре, Башкортстан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре Фирдәүс Тимербулат кызы Бәширова катнашты. Алыстан килгән кунактарга Сибайдар исеменнән рәхмәт сүзләрен каланың мәдәният бүлеге итәкчесе Элиза Гомәр кызы Киреева әйткәрде.
Был фәһемле сараны оештырыусыларның береһе Сибай язучылар оешмаһы. Һәр яңа китапка игътибарлы булган якташыбыз Мутал Рәмов Бәшировтарның иҗади гаиләһенә яңа үрдәр теләне. Гөлсәрия Билева, Алик Кадыров, Гөлгүнәр Скилдина, яңлыктар хезмәте. Сибай калаһында ел һайын язучы, дәүләт эшмәкәре Рамазан Өмөтбаев исемендәге премия тапшырыла. Әйткәндәй, был премия 2000 елда булдырылгайны һәм шул истәлекле мәлдән алып кала премияһына әдәбият, мәгариф, сәнгать һәм публицистика өлкәһендә уңыштарга өлгәшкән 2 тиҫтәнән ашу якташыбыз лайык булды. Был исемлектә Сибай калаһына яхшы таныш булган укытучылар Сәлимә Өмөтбаева, Рәсимә Айсыуакова, үҙешмәкәр композитор Зөһрә Фәйзуллина, тарихсылар Рамадан Утағылов менән Фуат Сөләйманов, режиссер Дамир Галимов һәм башҡалар бар. Ошо көндәрдә Рамадан Өмөтбаев исемендәге кала премияһына сираттагы конкурс игълан ителде. Был сарала калабыҙҙың мәҙәни үҫешенә тос өлөш индергән яҡташтарыбыҙ ҡатнаша ала. Премияға лайыҡ эштәрҙе ижади берекмәләр, предприятие һәм ойошмалар, нәшриәт һәм киң мәғлүмәт саралары редакциялары тәҡдим итә. Дәрәжәле баһаға дәғүә итеүселәрҙең материалдары 1 ноябрҙән алып 30-на тиклем ҡабул ителәсәк. Премия ҡағиҙәләре тураһында тулыраҡ мәғлүмәтте Ҡала Советының рәсми сайтында табырға мөмкин.